Хайырлы күн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Рамазан айының беренче җомгасы барчабыз өчен дә хәйрләрдән булса иде дигән теләктә бүген сезнең белән тур эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иң элек календардагы истәлекле даталарга күз салып китик. 1934 елның 16 апрелендә СССРда Советлар Союзы герое дигән иң югары мактаулы исем булдырыла. Бу исемгә барлыгы 12618 сугышчы лайык була. Шулар арасында 378 герой татар милләтеннән һәм татарстанлылар. Бүген күренекле драматург Галиаскар Камалның бер туган сеңлесе, атказанган артистка Зәйнәп Камалованың туган көне. Сәхнә эшчәнлеген Сәйер труппасыннан башлаган артистка узак еллар Ташкент, Самарканд, Әстерхан театрларында уйный. Аннары Татарстан күчмә театрында хезмәт куя. 16 апрель бөтен дөнья тавыш көне. Бу бәйрәмне дөньяда кеше тавышы дигән мөгъҗизага һәм аның тормыштагы роленә багышлап шулай атыйлар. Табигать биргән асыл сыйфатыбызны урынлы һәм мәгънәле рәвештә генә кулланырга язсын. Бөек шагыйрьбез Габдулла Тукайның туган көнендә мәгълүм булачак дәүләт бүләгенә быел 9 шәхеснең исеме аталды. Алар арасында танылган драматург Мансур Аяз улы Гыйләҗев тә бар. Ул әлеге мәртәбәле бүләккә кандидат итеп Татарстанның милли мәдәниятенә аерым алганда театр һәм кино сәнгатенә күп еллар дәвамында керткән өлеше һәм Микулай пьесасы өчен тәкъдим ителде. Бүген Мансур әфәнде безнең студияның кадерле кунагы. Хәерле көн, Мансур әфәнде. Хәерле көн. Иртәгезне безнең белән башлаган өчен бик зур рәхмәт. Беренче соравым минем сезгә мондайрак булыр иде. Без журналистлар кайвакытта түгел еш кына Аяз абыйның улпат фигурасы артында Нәкыя апаның, әниегез Нәкыя апаның ролен күреп бетермибез шикелле. Сезгә шулай тоелмыймы? Әни роле. Әни роле безнең тормышыбызда бик зур һәм дөресен әйткәндә көннән-көн арта. Чөнки бик күп сорауларга җавап бирә, аннары менә үз тәрбиясеннән калдырмый. Без инде менә 3 брат. Бу яшьтә дә, бу яшьтә дә. 60 тирәсендә булсак та, Без һаман балалар. Без балалар, аннары безнең бит әле ишебезнең дә хатыннарыбыз бар, әнинең киленнәре, балалар, оныклар бер көтү инде. Әни һәрбер безнең тормышын белеп тора, кызыксынып тора, кайда укыйлар. Шуларны берләштереп тора. Берләштереп, киңәшләрдән калдырмый, бөтен нәрсә белән кызыксынып, кайда укыйлар балалар. Нәрсә укыйлар, татарча беләләрме? Гел безне күзәтеп кенә тора инде ул һәм безнең өчен бу бик зур дәрәҗәдә, зур файда да. Безнең татар халкында тик торганына ирне ириткәндә, юк иткәндә хатын дип әйтмәгәннәрдер инде. Аяз абыйның Аяз булуында да, Аяз Гиләш булуында да Нәкыя апаның роле зур икәнлеген без чамалыйбыз инде әлбәттә. Аннары әнинең характеры да үзгәрә. Ул менә заманча уйларга тырыша, ул интернетта да интернет белән кызыксына. Укытучы, гомер буе укытучы булып кала икән. Шулай, нәкъ шулай. Аннары инде әни бөтен телевидениедә булган бөтен тапшырыкларны карый, радио тыңлый. Шуңа күрә безгә ул мәсьәләдә яшәү бик җайлы, чөнки әни әйтә, менә шушы журналда шушы әсәрне укыгыз, шушы гәҗиттә шушы мәкаләне укыгыз. Без әнигә килсәк инде өенә әзерләп куя инде ул бер пачка утыр, аның язылган була инде. Менә Мансурга менә укып чыгарга кирәк, Искәндәргә менә Рашатка менә бу әйберне. Аннары әнинең тагын бер сыйфаты бар, ул үз тормышын, бала чагын, яшүсмер чагын, ничек кияүгә чыкканын, әти белән ничек яшәргә башлаганнарын бик нык сөйләргә ярата. Һәм ул аннары сөйләү генә түгел, ул үз фикерләрен анализлый, ул үз тормышында күршеләр, танышлар, аннары бик күп кызык фактлар ачыла, без бөтенләй белмәгән фактлар. Шуңа күрә әни белән аралашу ул безнең өчен бик зур бәхет, ул бик зур мәктәп безнең өчен. Менә бер генә факт китерим, без бәләкәй булганда безгә инде Советлар Союзы чоры, әти белән әни бик курку хисләре белән яшәгәннәр инде, әти бит инде лагерьда утырып кайткан кеше. Шуңа күрә безгә әйтәләр инде, сезнең бабалар сугышта үлгән, без теге мәктәптә сочинение ничек була әле татарча сочинениелар язганда, инша без яза идек инде, безнең бабалар сугышта булган, сугышта фантазия белән инде уйлап чыгарып, аннары гына белдек инде алар НКВД-га эләгеп, репрессия корбаннары булганнар икән, репрессия корбаннары инде төрмәләрдә, лагерьләрдә югалган
безнең балалар. Әлбәттә, Аны менә соңрак кына белдек без. Бу шурында гына була алмый, әлбәттә, язучылык та, драматурглык та миңа калса. Шуңа күрә Нәхия апага Ходай Тәгалә хәерле гомерләр насыйп итсен. Иншалла. Озын-озак шулай иттереп, гаиләне генә түгел, безнең татар милләтенә үзенең өлешен кертә торган булсын. Шулай булсын. Мин белүемчә, сез шулай ук әле бергәләп театрга да җиргәнсез. Минең Аяз абый сезне бер премьерадан да калдырмаган икәнлеген беләм. Театрга мәхәббәт шунда уянмадымы сезгә? Ул бик матур традиция иде. Чөнки менә без бит театрга гына түгел, без артистлар янына керә идек, диме? Аларның сөйләшүләрен, режиссерлар белән режиссер бүлмәсенә керү, ул инде безнең өчен бик зур бәхет. Кухняга, әти безне алып керә иде. Алар инде анда мәҗлесләр дә була иде, стөл артында утырып сөйләшәләр иде. Без читтәрәк утыра идек. Әти әйтә менә монда ишеткән сүзләрне, монда ишеткән фикерләрне сез бер кайда укый да алмыйсыз, бер кайда ишетә дә алмыйсыз. Тыңлагыз, сеңдергез. Менә театр дигәннән тик торган башламадым. Сез бер үткән тапшыруыгызда сезнең белән кешенең телен үстерүдә, тел байлыгын байытуда театр зур роль уйнап әйткәнегез. Шуннан да алар бездә күп. Ләкин театрлар бит төрле. Театрлар төрле. Менә соңгы вакытта бигрәк тә экспериментлар белән шөгыльләнүче театрлар барлыкка килде. Менә анда тел байлыгын үстереп була микән? Сез ничә уйлыйсыз? Минемчә, ул экспериментлар берничә телгә бәйләнмәгән. Театрлар бит урыс теленә күчмиләр. Алар һәр хәлдә татар телендә сөйләшәләр, саф сөйләшәләр. Монда мәгънә бөтенләй башка нәрсәдә. Менә тамашачы төрле, яме, тамашачы бит инде без бүлә алмыйбыз, яме, өлкән тамашачыны, гәрчә безнең яшьләр театры бар, ләкин һәр хәлдә анда да өлкәннәр дә урта буында йөри. Менә ничек туры китерергә спектакльне ошатырга бөтен тамашачыга. Бу бүгенге көндә минемчә зур проблема. Чөнки башка жанрлар хәзер театрга килә башлады. Менә театр документаль театр барлыкка килде инде, ул бик мода шундый менә Мәскәүдә дә, бездә дә менә һәр спектакльләр, бездә дә күренә башланды. Андай спектакльләр, бик кызык. Димәк, публицистика кирип бара театрга, интернет кирип бара, экраннар бар хәзер сәхнәдә, яме. Менә бу яңа алымнар, яңа күренешләр, менә алар кайбер өлкән буынга, кайбер тамашачыга бик ошап бетмәй. Менә бу каршылык барлыкка килә. Шул ук башка яктан инде менә моң театры барлыкка килде, яме. Анда экспериментлар куела. Мин барып карадым андагы спектакльләрне дә. Кайберләр мин аңлый алмыйм, яме. Ләкин яшь тамашачы бирелеп дөньясын онытып шул хәерне ошатып карыйлар, яме. Шуңа күрә бу уйландыра, без дә менә аңларга кирәк бит, яме. Бу бит яшьләр, алар хәзер яшьләр, алар балалар, яме. Иртәгә алар милләт, иртәгә алар халык булачак, яме. Менә бу шартта бер нәрсә белән килешә алмыйм. Мансур әфәнде, сез менә мин аңламаган ди. Сез дә аңламагач, ул театрны кем аңларга тиеш икән? Яшьләр әлбәттә аңлаша, ләкин теге нәрсә диләр әле безнең бабайлар, заманасына күрә уразасы килеп чыкмас микән соң ул менә. Телдә, мәсәлән, монда да шундый спектакльләр булды. Русчада сөйләшәләр, татарчада сөйләшәләр, кем ничек булдыралар? Тормыштагы шикелле. Безнең тормышта шулай бит инде. Телләр буталган, мәдәниятләр буталган. Менә шундыйрак кишмиш әйбергә кайтып калмас микән? Чөнки әдәбият бит ул, театр бит ул бигрәк тә югары сәнгать дип әйтәбез инде. Ул безне театрәндерергә тиеш дип әйтәбез. Ул безне тәрбияләргә тиеш дип әйтәбез. Азак чиктә. Яшьләр минемчә алар әзрәк башкарак уйлыйлар. Алар үзләренә нәрсә кызык, алар шул дөньяны эзлиләр. Һәм сәхнәдә дә аларга кирәк, менә нәрсә аларга туры килә, менә тормышта ничек барган, яме. Алар классикага тартылмыйлар минемчә бүгенге көндә. Шуңа күрә ул юнәлешне нык өйрәнергә кирәк, аны белергә кирәк. Һәм ничектер менә органик рәвештә кертеп җибәрергә менә театр тормышына. Театрның дәвамы шикелле иттерергә. Чөнки театр бер урында гына топтала алмый. Безнең бит инде театр музей булып кала алмый. Тормыш алга бара һәм театрларда менә шушы ничектер катнашырга тиеш. Менә һәр бит инде интернет, журналлар тормышы да үзгәрде бит хәзер. Ярый, минем әнием элеккечә журналларны укып утыра. Яздыра. Башкалар бит инде интернетлар, төрле экспериментлар бар. Хәзер кино жанры кирип бара журналларга, журналлар турында фильмнар төшерәләр. Шундый менә төрле жанрлар хәзер нитеп бер-берсенә кирип, менә шулай экспериментлар ясыйлар. Төрлесе булсын дип әйтергәне калай инде. Ләкин булганның җимерү булмасын. Мин шуның өчен генә борчылам, булганның җимерү булмасын иде. Ул байыту булсын, төрле булсын, һәркем үзенең эшен тапсын, үзе юнәлешен. Ләкин шуңа күрә әйтәм, менә ул иҗади процесс. Иҗади процесс булсын иде. Менә соңгы башкорт театры килеп,
14 көнне булды Бәхет хакы деген спектакль. Классик спектакль. Аны караучылар күп инде, күп еллардан бери дәвам итә бит инде, 20 елга якын бара сәхнәдә. 30 елгылык куйган. Шул дәрәҗәдә аншлаг булды, кеше 10 минутка якын аяк үрә басып кул чапты. Анда мин олларына утырады уйламадым. Күрдем, үз күзләрем белән күрдем, яшьләр дә бар иде. Димәк, классиканың дәшәгә хакы бар дигән сүз. Ну, ул спектакльне уңыш дип әйтергә була. Ул менә ничектер менә шулай туры килгән анда бөтен нәрсә, башкаручылары, башкаручылар, аны бәлки башка режиссер, башка артистлар уйнаса, бәлки алай уңышлы булмас. Менә бөтен нәрсә туры килгән анда. Бәлкем. Яңадан театрга кайтып, сезнең менә бу Тукай бүлегенә тәкъдим ителгән Микулайга кайтсак. Микулай шулай бөтен кеше кабул итә алырлык спектакль түгел дип әйтергә. Чөнки ул монолог. Моноспектакль дип әйтәбез, әйме? Бер кеше уйный анда. Әле ярый бәхетегездән мин караган кадәрсен әйтәм инде, безнең театрдагысы Олег Фазылҗанов ул шундый киң диапазонлы артист дип әйтәбез инде без аны, әйме? Без аны сәхнәдә тота ала шикелле. Бит бөтен артистта мондый сәләткә түгел. Сез икесен чагыштырсагыз, Әлмәт театрында да барды бер вакытта, әйме? Бер вакытта диярлек инде. Кайсы отышлык дип, кайсы күңелегезгә хуш килерлек булды? Алар бит аны үч Миколай минем, үч артист уйный. Менә Корей театрында 2 артист һәм миңа алар өчесе дә якын, чөнки менә спектакль ул бит инде минем әсәр түгел. Ул минем әсәр нигезендә куелган спектакль. Сезнең фикер бу? Анда минем фикерләр, анда минем ниндидер менә зарисовкалар, рольләр, яме. Аны бит инде режиссер эшләгән һәм артист уйный. Ул минем өчен һәр артист, ул минем өчен яңалык. Чөнки ул үз җанына кертә, үз язмышын, үз фикерләрен, үз карашын. Әлбәттә, алар өчесе дә өч төрле. Шуңа күрә миңа бик кызыгаларны карау, чагыштыру, ләкин бөтенесе дә миңа бик якын. Чөнки нигезендә минем әсәр ята анда. Менә бу соңгы булмаса әлбәттә мин соңгы дип әйтәм, шәрәт тагысы дип әйтергә теләгән идем бу очракта. Исәнмесез спектакль турында. Аны караган бер ханым мин ди спектакль башында татар хатыннарының җыелып ишүен күрдем дә, шунда ук чыгып китү ягын карадым дип язган иде. Бу кешегә сезнең җавабыгыз, минем әлбәттә үзем җавабым бар, ләкин сезнең җавабыгызны ишетәсем килә. Бу бит тормыштан алынган факт. Чынлап та хәзер шундый күренешләр, аннары бит инде анда бер нинди ямсезләнү юк. Алар матур гына, шыпырт кына качып бер без тормыштагыча, нәкъ тормыштагыча ул ничек тормышта була, аннары без хәзер әйтә башласак, имеш татарда ишү юк, сугышу юк, кораклык юк дип, без нәрсә турында язырга сыгалайса безгә. Төрле төсләр белән язырга кирәк. Палитра төрле булырга тиеш. Аннары бит инде монда бер нинди ялган, теге фантастика дип әйтерлек нәрсә юк. Тормышның үзе әйме? Тормыштан алынган факт. Тормыш демәктән, менә сез аны бер күзаттыгыз инде. Документаль дип әйттек, әйме? Менә бу хуш авылымны күзәтеп әйтәм инде. Сез аны карагансыз. Карадым инде, әлбәттә. Драматург булар, әйме? Мөнәсәбәтегез. Менә шундый жанрга дип әйтәбез. Мин аны бик кызыксынып карадым, ул минем өчен яңалык, бик талантлы куелган, бик шәп куелган, ләкин мин бер кеше язмышы белән эшләргә йөргән һәм миңа менә Миколайга әйләнеп кайтыйк, менә кешенең менә туыннан башлап, үлеменә кадәр, менә шушындый аның бөтен тормышын алып, бөтен фактларны, кичерешләрен, менә миңа шушы жанрда эшләү кызыграк. Гәрчә мин нәрсә тагын әйтәсем килә, менә мин күптән түгел бер пьесаны тамамладым һәм бер театр режиссерына күрсәттем. Ул аны укып чыкты да әйтә. Мансур яшь режиссер инде ул. Ул әйтә, Мансур, хәзер бит инде андый пьесалар язмыйлар. Дөнья үзгәрде, тормыш үзгәрде ди, безгә заманча язылган пьесалар. Ләкин мин ничектер элеккечә күбрәк классик формасына язырга хәзер омтылам инде. Миңа ничектер классик формалар драматургиядә дә якынрак. Тамашачыларның күбесенә хас булган шах дип әйтик бу очракта. Исәнмесезгә кайтып яңадан исәнмесезнең кино варианты әзерләнә дип әйткән идегез теге сөйләшүдә. Ни хәлләрдә без аны кайчан күрергә җыенабыз һәм кайчан сөендергә җыенасыз тамашачыларны? Кино инде ул былтыр җәй көне төшерелеп бетте дип әйтергә була. Монтаж чоры узды, тавыш, бөтен нәрсәләр эшләнде.
Алла кушса, без аны 15 майда күрсәтәбез беренче чиратта Уфада. Менә аны продюсер сөйләшкән. Менә аннан соң инде Казандагы премьераларда булыр. Шул җай көне, җай башында дип уйлыйбыз инде. Ирсен Ходай. Тагын инде планнарыгыз бар дип сорамыйча кала алмыйм, чөнки сез бит миңа калса, әле куелганнарыннан ирек куелмаганнар күптер дип уйлыйм әсәрләр. Чөнки Зөлфат Хаким бер сөйләшүендә мин бүген менә сез әйттегез бит әле, заманча кирәк дип әйттеләр дип. Әлбәттә, мавыгу бара, ул мавыгу булачак. Һәр вакыттагыча балачак да бер уенчык белән, икенче уенчык белән мавыганнан соң яңадан искесенә әйләнеп кайта. Шуның шикелле Зөлфат Хаким да әйтә, берсендә мин бүген ди театрда куйсыннар дип адарынып язмыйм ди. Мин бүген стель тартмасына язам ди. Вакыт җитәр куярлар ди. Мин дә шулай уйлыйм, бу дөрес, үзең өчен язарга кирәк. Теге акча эшлим дип, я премия эшлим дип әсәр язып булмый. Үзең өчен бирелеп, үз фикерләреңне кертеп, ихластан язсаң, ул әсәр уңышлы булыр дип уйлыйм. Мин язам, гел язып торырга кирәк. Менә кино өлкәсенә әйләнеп кайтсак, яме. Менә нәрсә кирәк безнең өчен? Процесс кирәк. Туктап торырга ярамый. Менә безнең кинематограф алга китсен өчен безгә зур уңыш кирәк. Зур уңыш. Сан сыйфатка әйләнәчәк аннан соң. Әйе. Шуңа күрә гел фильмнарны төшереп торырга. Уңыш булсын өчен күп фильмнар төшерергә кирәк. Шундый статистика бар, ул бөтен дөнья статистикасы, аны үзгәртеп булмый. 100 төшерелгән фильм арасында 1-2 генә чын шедевр тарихта кала торган. 98-99 ул инде җа уртача, җа бөтенләй чүп. Шуңа күрә мин уйлыйм, безгә иң кимендә 100 фильм төшереп карарга кирәк, әле бездә әле 100 фильм җыелмаган. Шулар арасында бер шедевр булачак. Шуңа күрә мин гел язып торам. Шөкер, минем режиссерым бар, Илдар әйтә, менә эшне тамамлыйбыз, әйдә әзерлә жаңа сценарий. Мин сценарийны әзер дип әйтер мин, аны язасы гына калды. Мин шулай булсын. Мансур әфәнде, алга таба да без тамашачыларны, укучыларны тетрәндерә торган әсәрләр булсын. Һәм ләкин алар азагында кешегә өмет калдыра торган әсәрләр булсын. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Тамашачыларга мин театрны яратыгыз дип әйтим. Театрга җирегез. Театр ул яктылыкка, нурга илтә дип тик торган гына әйтмәгәндер безнең Тукаебыз. Исәнлектә күрешик. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peygamberimiz әйтә: "Мен дәллә алал хайри кафаилихи." Кимдә ким берәр изгелеккә сәбәпче, үтәргеч булса, ул шушы изгелекнең савабына ирешер. Пeygamberimiz әйтә: "Кеше бу дөньядан китеп баргач, аның гамәл дәфтәрләре ябыла." Сул яктан да, уң яктан да, гамәл дәфтәрләре ябылгач та, ябылганнан соң да өч төрле юл белән тагын шушы гамәл дәфтәрләре истәлә. Беренчесе, нинди? Беренчесе, ул да инде Аллаһ Таала хузурында кеше бу дөньяда яшәгән вакытта үзе өчен генә түгел, бөтен кешеләр өчен дә файдалы булган гамәл эшләсә. Икенчесе, ул да инде берәр гыйлем өйрәтәбез икән, аңлатабыз икән, дуа өйрәтәбез микән, яки берәр дөньяви бер һөнәргә ия булдырабыз микән, үзебезнең тәҗрибәбез белән уртаклашабыз икән, ул тәҗрибә белән файдаланган сайын, гыйлем белән кулланган сайын, өйрәтүче кешегә бу дөньяда булмаса да барып торыр. Һәм өченчесе, Пeygamberimiz алейхиссалату вассалам әйтә, ул да инде мәрхүмәләрнең балалары, аныклары, аның туганнары, алар исеменнән берәр изгелек эшләсәләр, Коръән укытыпмы, дуа кылдырыпмы, кайсы көнне уздырсалар да, шин күңелдән эшләсәләр дә, мәрхүмәләр исеменә атап эшләнгән вакытта, эшләүчегә дә, бу дөньяда яшәгән кешегә дә язылыр. Һәм мәрхүмәгә дә үзе катнашкан, үзе оештырган, үзе шушы изгелектә өлешен керткән кебек, Алла берсә язылыр.